Исәнмесез, хәерле көн дуслар. Без бүген кабатта коуч-психолог Илюза Әменова кунакта. Хәйрле көн дуслар, бик шат әлеге каналда сезне күрүебезгә, безнең белән бергә булуыгызга. Бүген нинди матур тема әзерләдек микән сезгә? Һәм инде әлбәттә бу сорауны без бирәбез Алиягә. Нинди матур сораулар белән килдең син миңа? Бүгенге әңгәмәбезнең темасы ул яңа коллективка ияләшү. Чөнки бик күп балалар хәзер яңа мәктәпкә, яңа сыйныфка күчтеләр һәм кирип китергә җиңелрәк булсын дип шундый тема сайларга булдым. Бик чыннан да бик кызыклы тема. Ул бит әле дөресен генә әйткәндә, хәтта менә минем иманым камил, дуслар, әйме, балаларга гына түгел, балаларның әти-әниләренә дә бик нык файдалы булачак. Чөнки алар да бит яңа коллективка күчәләр, эштән эшкә күчәләр, шуңа күрә балаларга гына түгел, аларның әлбәттә әти-әниләренә файдалы булачак. Иң беренче инде әлбәттә син сорыйсың, яңа коллективка күчкәндә, әйме, аларга нәрсә эшләргә соң? Менә беләсеңме, бездә шундый һәрвакыт фикер яши. Мин каядыр барсам, минем турда кеше нәрсә әйтер. Һәм без яңа коллектив дигән сүз ул яңа җиргә бару дигән сүз инде, әйме? Яңа коллективка баргачтан да баланың башында менә шундый фикер яши. Һәм ничек уйлыйсың, Алия? Кем микән баланың башына мондый фикерне сала? Чөнки кечкенә бала, например, мәсәлән, 4 яшьлек бала каядыр бара икән, үзен бик нык иркен тота. Теләсә нинди кеше янында да ул анда рәхәтләнеп сикерергә мөмкин, бирергә мөмкин, үзен шундый кыйланырга мөмкин, бер нинди үзендә кыенсынып тоймый. Ләкин менә 7 яшьләр чамасы җиткәндә, менә уку яшьләре җиткәчтән, мәктәпкә бару вакыт җиткәч, бала кыенсына башлый. Һәм ул миңа кеше нәрсә әйтер, кешедә нинди фикер туыр дигән уй туа. Каян баланың башында мондый фикер әйтәлме? Әти-әни. Әлбәттә, әти-әни үзе дә ирексездән, үзе дә шуны аңламастан, баланың башына бу фикерне сала. Менә шул өлештә мин менә әти-әниләргә дә менә монда киңәш итеп әйтәсе килә, дуслар. Иң беренче баланың башындагы фикерләрне формалаштыруга сез беренче урында торасыз. Сез ул фикерләрне формалаштыручылар. Шуңа күрә игътибарлы булсагыз иде үзегезнең сүзләрегезгә, гамәлләрегезгә һәм менә шул установкалар дип әйтәбез инде, әйме, фикерләрнең формалашуына. Иң беренче, менә хәзер әни, менә бала гына түгел бит яңа коллективка баручы, әйме, бала бер борчыла. Аның белән янәшәсендә әти-әнисе дә борчыла. Яңа коллектив аны кабул итер микән? Яңа коллектив аны кире какмас микән? Улар белән сөйләшеп аралашып китәрләр микән? Рәхәт сизәр микән үзен? Чөнки балага авыр булса, әти-әнигә дә турыдан-туры авыр бит инде. Шуңа күрә иң беренче киңәшләремнең берсе, яңа коллективка барыр алдыннан һәрвакыт позитив уйлар булырга тиеш. Яңа урын, демәк анда яңа кешеләр, яңа танышулар, яңа укытучылар, менә мәктәп турында сөйләшәбез бит инде, әйме? Яңа укытучылар, яңа дуслар, анда яңалык, яңа мәктәп, менә шундый позитив. Әгәр дә ата-аналар һәм шул ук вакытта баланың да башында негатив уйлар булса, яңалык, мине кабул итәрләр микән инде, менә ничек булыр инде? Менә мондый уйлар гомумән башта булырга тиеш түгел. Менә Алия, син үзең дә яңа коллективка килеп кергән укучы бит инде, моннан берничә еллар элек. Сине дә менә шулай позитив алып килделәрме? Менә синең бу өлештә тәҗрибәң бар. Әйме? Бүлеш әле тәҗрибәң белән. Сиңа ничек булды соң? Нинди уйлар белән килдең син? Иң беренче килү өлешен әйт миңа. Мин килгәндә уйламаска тырыштым, чөнки син начар турда уйласаң, еще да курка башлыйсың, шулай дип уйладым. Син гомумән уйламаска тырыштың. Сине позитив уйларга итәрүче булдымы соң? Кызым, анда яңалык булачак, яңа дуслар. Искиткеч. Менә әниеңә зур рәхмәт. Бу очракта яңа уйлар, яңа дуслар, яңа танышлар, яңа мәктәп булып сине рухландыручы булды. Менә ата-аналар, менә Алиянең примеры сезгә мисалы дип әйтәм инде. Хәтта без менә мисаллар белән дә үзебезнең сөйләмебезне ныгытып киләбез, дуслар. Шуңа күрә игътибар итсәгез иде. Димәк, иң беренче әти-әниләргә дә һәм балаларга да киңәш, әлбәттә позитив уйлар белән генә барырга кирәк. Бу иң беренче. Һәм икенчедән, әгәр дә мәктәпне без әле әзерлек кенә алып барабыз, менә күрәсеңме? Мин әле яңа коллективка күчкәндәге әзерлек турында сүз алып барам, яхшымы? Икенче зур киңәшләрнең берсе, ул да булса,
Әгәр дә сезнең кулыгыздан килсә, хөрмәтле әтиәннәр һәм хөрмәтле балалар, дип әйтәм инде укучылар, коллективны яңа уку елыннан алыштырырга кирәк. Ел уртасында, әгәр дә инде сезгә менә шул хәтле шундый хәл килеп чыкты, ел уртасыннан анда ширекнең беренче ширектән, икенче ширектән, ансы инде әлбәттә теге вынужденное дип әйтәбез инде, бүтән чара юк, чарасызлыктан. Алай булса бер хәл, әгәр дә сезнең андый юк кискен килеп тумаган икән сораулар, кискен килеп тумаган икән мәсьәләләр, зинһар өчен ел башыннан, уку ел башыннан гына керүне, уку ел башыннан гына мәктәпне, коллективны алыштыруны уйласагыз яхшырак. Чөнки анда сезнең беренчедән анда сезнең балагыз гына булмаячак, Чөнки анда бүтән балалар да булачак. Барыбер яңа уку елы, һәр елда да балалар үзгәрәләр. Менә син үзең дә Алия хәтергә аласыңдыр. Мәктәпкә икенче елны килгәндә кемдер озынайып киткән, кемдер анда ябыгып киткән, кемдер чәчен кистергән, кемдер яңалык. Һәр бер яңа 1 сентябрь ничек кенә уйласаң да, син яңа коллективка килеп кергән кебек хис итәсең үзеңне. Балалар, менә бигрәк тә яшь үсмерләр вакытында шулай. Шуңа күрә, дуслар, яңа уку елыннан баруны әз генә булса да күздә тотырга һәм инде шулайрак эшләргә кирәк дип саныйм. Монсы булды инде әзерлек эше. Менә яңа коллективка ничегрәк барсаң дөресрәк дигәне. Димәк, позитив уйлар белән һәм икенчесе, димәк, ел башыннан. Шул ук вакытта менә син яңа коллективка барасың бит инде, бала өйрәнергә тиеш бу мәктәпне бүтән килеш. Менә нәрсә генә дисәң дә бүтәнләй күз йомып килеп кергәнче мәктәпкә, Әгәр дә син мәктәп турында белсәң, мәктәпнең ичке тормышы белән белсәң, ичке тормышы турында, синең булачак сыйныфташларың, синең булачак класс җитәкчең, хәтта син аннан сорап аласың фотографияларын классташларың. Менә карайсың, син аны хәтта визуально дип әйтәбез, тышкы кыяфәтләреннән булса да, син фотога карап, аларга симпатия уяна уже. Карайсың да, менә бу кыз белән мин бик үземне яхшы хис итәрмен дип уйлыйм. Менә бу кызның менә шушы ягы миңа бик ошый, бу егетнең менә шушылай, бу бик озын буйлы егет икән, бу җина икән, бу тыйнакка охшаган. Менә син инде визуально менә күрәсең, син уже күңел халәтең белән бу класска кирип барасың. Әгәр дә син көннәрдән бер көнне сине бер класска китереп кенә утырталар икән, менә ишекне да кертеп салдылар сине, син гадәт анда бит югалып каласың. Син монда алдан белеп, хәтта исемнәренә хәтле, класс җитәкчең белән күрешәсең итмәсәң, исемнәренә хәтле беләсең. Класска килеп кергәч, сиңа аларның йөзләре таныш, аларның син исемнәрен беләсең. Менә син уже әзер. Бу әзерлек этабы бик мөһим балага. Без менә безнең заманда да, без кичкенә вакытта мәктәптә укыганда да, балалар киләләр бит инде яңа каенда күчеп кайткан кешеләр булалар, күчеп килгән кешеләр булалар, мәктәпләрен алыштырган кешеләр булалар. Менә хәзер анализировать итәм үзем өчен, ничек мәйтәм булар әзерлексез булганнар бит. Ярый да менә безнең заманда, барбер балалар бер-берсенә карата игътибарлы һәм толерантлык хисләре көчле. Хәзер генә ул бик каты менә бәяләү дигән әйбер, кабул итмәү дигән әйбер, шит итү дигән әйбер бик ишетелеп нитте. Безнең заманда шул хәтле теге лояль карыйдыр, рәхәтләнеп сөйләшә, паралашадыр. Яңа килгән кешене инде тагы да ничек әйтим икән, игътибарны аңа күбрәк, җылылыкны бүләк итәргә күбрәк менә шулай тырышадыр бит инде. Хәзер андай бер юк. Шуңа күрә мин ата-аналарга да, балаларга да әйтәм, коллективны алыштырганчы, иң беренче әзерлек эшләре алып барыгыз. Сез барачак коллектив турында, сез килеп керәчәк мәктәп турында, укытучылар турында инде хәбәрдар булыгыз. Бу менә әзерлек эшләре. Һәм инде килеп кирдек мәктәпкә. Менә син дә килеп кирдең класска. Ничегрәк анда син үзеңне хис иттең? Менә беренче килгән көннәреңне искә төшерәле. Ничек хис иттең анда үзеңне? Ничек сине кабул иттеләр алайса? Беренчедән мин килгән елны килүчеләр дә бик күп иде безнең класска. Син 1 сентябрьгә килдеңме? Менә 1 сентябрьгә килдең, анда килүчеләр күп иде. Димәк, син бер үзеңне түгел. Ул хәтле куркыныч булмады. Ул хәтле куркыныч булмады. Ничек кирип киттең син коллективка? Күбрәк аралашырга, общий язык табырга тырыштым. Уртак тел табарга тырыштың, Һәм менә шушы вакытта
күрәсезме инде Алия сезгә үзенең тәҗрибәсеннән чыгып дөрес киңәшне инде әйтә дә, мин дип әйтә күбрәк аралашырга тырыштым. Чыннан да, дуслар, менә без әзерлек этабын үттек, мәктәпне өйрәндек, әйме, 1 сентябрьдән килдек дип әйтәм инде. Позитив уйлар белән килеп кердек, әзерлекне үттек тә, менә хәзер коллективка инде килеп кердек. Кердек тә, хәзер без нәрсә эшләргә тиеш? Менә сезгә хәзер лайфхаклар. Димәк, беренче, мөмкин кадәр күбрәк аралашырга кирәк. Ләкин менә син Алия бит аралаша торган кеше, әйме, кемдер мәсәлән аралашырга яратмый, бик менә тыйнак, тыныч, әйме. Ул үзеннән теге из себя выйти бит, үзеннән чыгып әллә нәрсәләр эшли алмый бит инде. Тиресеннән чыгып әллә нәрсә кыйлана алмый. Менә һич юк дигәндә, ул таныша башларга тиеш, дуслар. Иң беренче, мин яңа коллективка килеп эләккән укучыларда, балаларда, яшүсмерләрдә зур бер хата бар. Ул да булса, анда инде формалашкан коллективка ярарга тырышу. Менә бу иң зур хаталарның берсе. Бер кайчанда анда инде формалашкан коллективка ярарга тырышырга кирәк түгел. Менә син хәзер бер ай ярарга тырышып яшәдең, синең ярарга тырышып яшәгәндә ресурсың тәмам, әйме? Хәзер син дальше нәрсә эшләргә тиеш? Син бит үзеңне онытрак чыга башлый, үзеңнең җаның, ишең инде менә чын син чыга башлыйсың. Һәм чын син аларга ошамый. Син алар күбрәк чүкеп ташлаячаклар, әйме? Иң мөһиме, менә шушы ялгышлыктан сезгә сакланырга кирәк. Ярарга тырышмаска кирәк. Менә сез нинди бар, шундый. Ләкин беренчедән аралашырга кирәк. Танышырга кирәк. Якын тирәдә булган дусларыгызга игътибарлы булырга кирәк, чөнки игътибарлы булуны һәркем ярата. Әйме, мин синең кызыксынуларың, сөйләшүне мөмкин кадәр. Һәм менә иң мөһим коллективка килеп кергәчтән иң мөһим моментларның берсе коллективта бара торган әйтеләр движуха диләр инде яшүсмерләр телендә, әйме, движ. Әйме, менә шушы хәрәкәтләргә мөмкин кадәр күбрәк катнашырга кирәк. Мәсәлән, сез барасыз икән, баралар икән походка, бар синдә. Баралар икән каядыр кинога, барасың синдә. Ул мәҗбүри түгел мәсәлән, әйме, менә кемнәр тели. Ләкин син анда барыбер бар. Син артык ачык, теге бик сөйләшә торган, аралашучан, шундый менә теге хәрәкәтчән бала түгел икәнсең, тыйнак икәнсең, барыбер бар. Син йөрү, күз уңында кешенең йөрү, син менә әйтәләр глаза мозоль, әйме, күзенә мозоль чыгарганчы йөрү инде, әйме, сөел чыгарганчы. Но син анда йөрү, син күрен, менә шул мин коллективны икәнеңне үзеңне әйтәләр заяви, әйме, мин бу коллективныкы икәнен үзеңнең күрсәт. Чын мәгънәсендә иң яхшы дип әйтәм инде, беренче коллективка килеп кергәндәге иң яхшы гамәлләрнең берсе, ул да булса, менә шушы коллективның тормышы белән яши башлау. Ошарга тырышып та анда үзеңнән әллә кемнәрне строить дип әйтәләр, үзеңнән әллә кемнәрне ясамый гына, син нинди бар, ләкин менә шул коллектив тормышы белән яши башлыйсың. Нәрсә белән кызыксыналар алар? Булар кемнәр, алар кая бара, нинди кружоклар бар. Менә информацияны, мәгълүматны күбрәк аласың, аралашасың, танышасың. Менә беренче стадияда менә шушының белән ипләп кенә инде син коллективка килеп китәсең. Анарысын бер әйбер. Кайда да дуслар, әйме, тәрбияле һәм белемле кешене якын итәләр. Менә коллективка килеп кергәндә, син анда үз урыныңны табарга тиешсең. Син бер изюминкаңны күрсәтергә тиешсең. Түгел анда теге рогаткадан әйбер ясап, атып, люстра атып, изюминка юк, тәртипсезлек буенча дип әйтмәм инде. Или уку белән син күрсәтергә тиешсең үзеңне. Или син сәнгать өлкәсендә үзеңне күрсәтергә тиешсең, әйме? Ничектер син үзеңне бу коллектив эчендә файдалы итеп күрсәтергә тиешсең. Каяда булса катнашуларың белән, әйме? Коллектив өчен син файдалы икәнеңне бер яхшы изюминкаңны булса да күрсәтергә. Или син яхшы укыйсың, әйткәнчә, бийсең, җырлыйсың. Менә ниндидер бәйрәмнәрдә анда актив катнашасың, әйме? Менә шундый момент һич тә булмаса, әйме? Менә класста бит һәр вакытында теге урындык, партада нәрсәдер, әйме? Хуҗалык эшләрендә син ярдәмчел. Әле менә минем племяннигым белән дә ул турыда сөйләшкән, ул миңа әйтә,
яңа коллективка күчте инде. Мин дә шул мәгънәдә мәсьәләдә сөйләшәбез инде. Ул әйтә, мин әллә нәрсә отличник түгел инде апам дип әйтә инде, әйме. Җырлый бии белмим ди инде. Нәрсә белән мин проявлейтим. Митен ярдәмчил бул. Менә кызларга игътибарлы, менә ярдәм ит. Малайларыңа яхшы дус бул. Һәм менә әнисе белән әле сөйләшәбез дә инде укытучысы белән әйтә, ул әле югыйсә менә бер ай дәвамында гына әйме. Такой хороший товарищ. Но аның мәктәбе русча укыйлар инде, әйме. Шундый ныклы яхшы дус. Шул хәтле үз иттеләр үзләрен ди. Чөнки ул шундый искренний. Әллә кем үзеннән түземи. Әйме, просто искренний бала, ихлас бала, әйме. Һәм аның шул ихласлыгын инде кабул итә. Шуңа күрә ясамагыз әллә кемнәрне үзегездән. Ихлас булыгыз. Зинһар өчен үзегез булыгыз. Һәм инде әлбәттә сезгә теге әйтелә бит, кешеләр тапылырлар, Алла бирсә. Шул. Менә сыйныфта сине яратмаучылар да бар. Алар белән ни эшләргә? Менә мәсәлән, бөтен кешене дә яратып бетерергә дигән сүз түгел бит. Менә әйтәле миңа Али, син әйтәсең, сине сыйныфта яратмаучылар бар ди, мәсәлән. Ә сыйныфта син яратмаучылар да бармы соң? Бар инде. Әлбәттә. Менә син, мәсәлән, бер малайны дип әйтәйек инде, бер егетне, бер кызны яратмыйсың. Яратмыйсың син. Ул сине берәр нәрсә эшләтәме соң? Юк. Эшләтми. Шулай булгач, сине яратмаган ул кыз белән егетне син әллә нәрсә эшләтмисең бит инде. Димәк, һәрбер менә психологиядә, дуслар, әйме, бар звезда Милтона Эриксона дигән закон, әйме, ул 5 звезда булгач 5 яклы инде, 5 закон ул, әйме. Мин сезгә аның берсен генә әйтәм, чөнки ул бик мөһим кагыйдәләрнең берсе. Менә первый закон дип атала, ул первый закон Милтона Эриксона, ул менә йолдызның иң башында тора. Ул язган. Кешеләр белән мөнәсәбәтләр төзегәндә, нинди генә коллективта булсаң да, кайда гына булсаң да, бер әйберне помни об одном. Ты окей, я окей. Димәк, бер кагыйдәне истеңдә калдыр. Ул да яхшы, мин дә яхшы. Менә син үзең өчен яхшымы? Менә мин дә үзем өчен яхшы. Хәтта мин сиңа ошамасам да, яки син миңа ошамасаң да, әйме, син дә окей, мин дә окей, без үзебез өчен. Я мин яхшы, син яхшы үзең өчен. Шулай булгач, менә дуслар, иң зур кагыйдәнең берсе. Һәм нәрсә кызык, без кешеләргә кайчан менә шулай дип мөнәсәбәт башлыйбыз, әйме. Син яхшы, мин дә яхшы, син дә яхшы. Менә шул вакытта безнең янәшәдә әйме мөнәсәбәтләр безгә карата үзгәрә. Күз алдына китерәсеңме? Менә миңа һәр вакыт сорау бирә, Илүзә, синең янда бер начар кеше дә юк бугай. Юк, мин әйтәм. Чөнки мин шундый мөнәсәбәт белән эндәшә башладым да, әйме. Үзенең эчтән генә ул да яхшы, мин дә яхшы. Нык ачуым килгән кешегә дә, әйме. Әйе, минем дә андый кешеләрем бар. Нык ачуым килгән кешегә дә әйтәм, бит ул үзе өчен яхшы. Яхшы бит инде, мин дә үзем өчен яхшы. Шулай булгач, мин әйтәм, нишләп мин аңа үртәләргә һәм мин аңа ачуым килергә тиешсең. Менә безнең каналыбызны, менә шушы нәкъ тапшыруыбызны караган кешеләр әз генә булса да үзләренә анализ ясап, бите чыннан да хак сүзләр бит бу. Мин дә яхшы, ул кеше дә үзенә яхшы дип, әз генә булса фикерләр үзгәрсә, әйме, безнең мөнәсәбәтләр яхшырачак. Чынчылап. Һәм менә ул мине яратмый дигән кешеләрне бер нәрсә эшләтергә кирәк түгел. Ул мине яратмый дигән кешеләрне без яратырга тиеш, һәм алар безгә үзгәрәләр. Бер вакытны мин әле укыган вакытта, әйме, бер укытучы мине яратмый дип уйлыймын инде мин. Әйме? Шуңа соответственно мин дә аны яратмый. Шуңа күрә мин дә яратмый, институтта укыганда бу инде. Шуннан бер безнең бик мудрый психолог бар, әйме, ул миңа әйтә: "Илүзә, син дә бу укытучыны үзгәртәләсеңме?" дип сорый миннән. Менә син яратмый торган. Мин әйтәм, юк, мин бу укытучыны үзгәртәлмәйм, уштан да уволить итәлмәймен. Ул миңа әйтә: "Син аңа карата ди, мөнәсәбәтеңне үзгәртәләсең." Әйтәләр бит, если не можешь изменить ситуацию, измени отношение к ситуации. Шуннан мин әйтәм, ничек мин аңа үзгәртәм? Миңа әйтәм, теләгән билгеме куймый. Мин тырышам, әйтәм, башымны бәрә-бәрә укыйм, ул миңа әйтәм, куймый дигән. Шуннан ул миңа әйтә, син аның бер яхшы ягын тап та шуңа ди гашыйк бул. Ә ул хатын бик нык чистоплотная.
Менә шунда аның тютелька в тютельку, бүтін дефтері, журналы, менә изумительный, дейме. Хәзер мин кіріп отырған сайын мен шушы ягын карый башладым бит. Мектеп ошый бит миңа. И үзем дә сизмәстән мин ул кешедә яхшылыкны күрә башладым. Һәм аның миңа карата да отношениесе, мөнәсәбәт үзгәрде бит. Үзегез өчен менә юри генә тикшереп карагыз, бер җенегез сөймәгән, менә хәтта эфирда мондый сүз әйтергә ярый микән димме? Бик ачугыз килгән кешене бер яхшы ягын табып яратып карагыз әле. Һәм сезнең аңа мөнәсәбәтегез белән бергә ул кешенең сезгә мөнәсәбәте дә үзгәрәчәк. 100% хак сүз. Ярар. Тикшереп карасыз. Ага. Менә хәзер бирәсе соравым, яңаларга гына түгел, иске балаларга да. Иске дип әйтәм, иске балаларга да файдалы булырдыр. Менә дәрестә җавап бирергә курыккан балалар бар. Укытучы алдында, классташлары янында. Моны ничек җиңеп була? Моны җиңеп була бары тик үзеңнең өстендә практика белән генә. Моны берничек тә башкача җиңеп булмый. Яки сиңа театраль кружокларга йөри башларга кирәк. Менә үзең өчен аңлыйсың. Бу миңа кирәк, мин моннан башка булдыра алмыйм, миңа моны өстендә эшләргә кирәк дип үзең өчен хәл итәсең икән. Ике әйбер бар бит. Мин кыенсыннан хәл итәргә теләмим. Мин кыенсыннан хәл итәргә телим. Вот менә шул хәл итәргә телим дигән кеше инде театр кружогына теге ораторское мастерство диләр бит, әле сәхнә теле, чыгыш ясау буенча мастер-класслар ала башлый, чыгыш ясый башлый, андый моментлар бар. Һәм үзеннән үзе кыюлана ул. Мәҗбүри. Менә мин мәсәлән теге минем балам сәхнә алдында, Ильянда такта алдында чыгыш ясарга кыенсына. Ул шундый инде. Ул шундый туа, тыйнак балалар. Ләкин ул практика белән, үз өстендә эшләү белән, ул шул дәрәҗәдә ачылып китә. Күз алдына китерү. Шуңа күрә теге мөмкин түгел әйберләр юк. Менә бары тик үз өстендә эшләргә генә кирәк. Һәм такта алдына чыгып кыенсынуларда, сәхнәгә чыгып шигырь сөйләргә, анда җырларга һәм башкара кыенсынуларда кешенең үсеше аша, үз өстендә эшләүе аша җиңелә торган моментлар бер сүзсез. Ярар, рәхмәт. Әңгәмәбез файдалы булган дип ышанам. Рәхмәт бик зур. Менә дөресен әйткәндә, хөрмәтле безнең караучылар, бу каналда булучылар, Алия чыннан да яшүсмерләргә бик кызыклы. Шул ук вакытта аларның әти-әниләренә файдалы булган темаларны яктырта. Ул сорауларны миңа әзерләп килә. Сез инде әлбәттә кушыласыз, карыйсыздыр дип ышанам инде, һәм инде мөмкин кадәр алар синең белән теге обратная связь дип әйтәләр бит, әле җавап, Бәлки алар сиңа беренчек чыгып, сиңа темаларны яздырырлар, нинди сораулар аларны борчый, Менә бу моментларны да игътибарсыз калдырмасагыз иде, дуслар. Чөнки безнең каналыбыз, менә Алия уйлап тапкан бу юнәлеш, бу проект бары тик сезнең өчен эшли. Һәм инде рәхмәт әйтеп, киләсе очрашуларга хәтта дип, киләсе чыгарылышка кадәр дип, без сезнең белән саулашабыз, дуслар. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.